Буа районының Вольнистан авылын икегә аерып торучы елга аша яңа җәяүле күпере салынды. Ул республикада эшләп килүче авыл территорияләрен төзекләндерү программасы буенча төзелде. Халык өчен уңайлы булган күперене Буадагы хезмәттәшләребез дә күреп кайтты. Күперне җирле халык авылның йөрәге дип йөртә. Чөнки нәкъ менә аның аша елганың бер ягында яшәүчеләргә аргы якта урнашкан мәктәп, кибет, медпункт һәм башка социаль мәдәни объектларга юл ачыла. Әбиләр, бабайлар хәзерге вакытта бит инде йөрергә кирәк. Менә ничектә кеңел атып патыга булса да чыгырга кирәк. Менә шул менә иске күпердән йөри халык, курка. Хәзер Аллага шөкер, менә куркмыйсар, любой погодада барлык юл булды. Моңа чаклы авыл халкы иске күпер аша йөргән. Һәр елны төзекләндерелеп торса да, аннан чыгуы шактый куркыныч булган. Бу басманы аны төзеделәр 2004-тә сайлау вакытында. Бу икенче басмабыз дигәндәрәк, моны күрсәтәлмисез инде. Ул ишелмәгән, сүтмәгән басманы сүтмәлек тора. Буны сайлау вакытында төзедек, бик тизлек белән мәктәп директоры Зәмди ханым Серин диде. Ул организация итте, Рамиловый белән бергә бу басманы 2 көндә төзеп куйдылар. Ул ничектә вакытлы сагына килеп чыкмады, шулай торды, менә быел 2020 елга кадәр хезмәт итте. Ана ремонтлап тордык без. Яңа күпер республикада эшләп килүче авыл территорияләрен төзекләндерү программасы буенча төзелгән. Шуннан соң без район җитәкчелеге, район офис белән очраштык та. Ул әйтә, менә бу программага керткәннән соң шул елга аша күперне рәтләтсәк, ничегрәк карар икән авыл халкы диде. Менә авыл халкы белән инде мин белә идем, авыл халкы бу күпер турында хыялланганын, чөнки ул һәрбер безнең сходта, һәрбер җыенда күтәрелә иде. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә район җитәкчелегенә. Республика җитәкчелегенә менә бу программага безне керткәннәре өчен, менә шундый авыл халкы өчен шундый уңайлык тудырганнары өчен. Күпернең озынлыгы 138 метр. Киләчәктә аны дәвам итеп, тагын да озынайтырга исәплиләр. Без инде планлаштырып торабыз, киләсе елга да шундый программалар эшләсә, менә бу юлны без дәвам иттерергә телибез, мәктәп белән тоташтырырга һәм кибеткә кадәр җиткерергә дигән планнарыбыз бар әле киләсе елга. Авыл халкы яңа салынган күпергә тузан кундырмый, ике якны бер итеп, рәхмәтләр әйтеп, аның аша курыкмый чыгып йөри. Алсу Сәмиуллина, Гакыл Камалетдинов, Татарстан яңалыклары.